Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, исәнмесез, алга таба төп темалар турында кыскача. Мен өскенме айта алмайм, потому что әле без документ алмадык бит әле кадастровый налоговыйдан. Түләү кагазы килмәсә, электрон почтага кирип кара. Салым инспекциясендә нинди үзгәрешләр? Хәбәрчебез сюжетында. Полиция бүлегендә җәрәхәтләнеп хастаханәдә вафат булган. Чаллыда әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Балалар мәйданчыгы өчен акча юк, ә кибет өчен акча да урында табылган. Ни өчен 37-нче комплекста яшәүчеләр Сәүдә йортына каршы? Хәбәрчебез ачыклады. Федераль салым хезмәте идарәсе быел җир, торак, транспорт салымнарын түләү вакытын 1 декабрьгә кадәр озынайтты. Шәһәрдәшләргә салым түләү кагазлары октябрь ахырына кадәр юлланачак. Чаллы халкын тагын нинди яңалыклар көтә? Тулырак мәгълүмат Райнур Әгъләметдинов репортажында. 2015 ел өчен миллек транспорт һәм җир салымнары түләү вакыты якынлаша. Салымнарны 1 декабрьдән да соңармыйча түләргә кирәк. Чаллыда яшәүче 323 мең кешегә инде түләү кагазлары җибәрелгән. Түләү кагазы бөтен кешегә дә җибәрелмәскә мөмкин. Россия федераль салым хезмәте сайтында теркәлгән кешеләргә салым түләү кагазы электрон вариантта юллана. Физик затларның шәхси кабинеты дип аталган электрон сервиста теркәлгән шәһәрдәшләргә бердәм салым хәбәрнамәләре шушы электрон сервис аша гына җиткереләчәк. Бу сервистан файдалану өчен алынган паролыгызны оныткан очракта салым инспекциясына мөрәҗәгать итеп яңа пароль алырга кирәк. Электрон түләү хәбәрләре сайтта 15 октябрьдән генә барлыкка киләчәк. Шунысында унытмаска кирәк, быелдан күчемсез милек өчен салымнар бүтәнчә исәпләнә. 2015 ел өчен милек салымы кадастр бәясенә карап билгеләнә. Бу кадастр бәясеннән чыгып салым түләү ел сайын эзләп артачак. Узган ел өчен милекнең кадастр бәясеннән чыгып исәпләнгән салымның 20%-ын гына түлисе, киләсе ел өчен 40%, 2017 елда 60%, бары 2020 елда гына кадастр бәясеннән чыгып исәпләнгән салымны тулысынча түләргә туры киләчәк. Халык өчен әлегә бу бик аңлашылып бетмәй, чөнки түләп караганнары юк, бары элеккегә караганда күбрәк булачагын гына аңлыйлар. Мен өскенме айта алмайм, потому что әле без документ алмадык бит әле кадастровый налоговыйдан. Процентлары теге соотношениесі күбрәк булачак дип язылган инде новостях. Түләү кагазларын почта һәр кешенең өенә җиткерәчәк дип ассызыклый белгечләр. Моның буенча кайбер аңлашылмаучанлыклар да чыга. Кемгәдер түләү кагазы бөтенләй килмәгән, кемгәдер киресенчә бер урынына икене җибәргәннәр. Машину 2131 я продал еще в 2014 году. А налог за нее сейчас пришел и на Матис, и на ту проданную машину. 16. Почему я должен вот бегать и узнавать, выяснять, почему налоговая не работает этим? Обычно где-то в июне получаем, в июле платили уже мы, а в этом году что-то нету вот. Поэтому пришла узнать. Звонила, там какие-то кнопки нажимать надо. Вот сама пришла. Аңлашылмаучанлык чыккан чиракларда салым идарәсенә килеп белешергә кирәк. Чираклар озын түгел, бер юлы берничә тәрәзә эшли. 1 декабрьгә кадәр килсәң, тагын да яхшырак. Райнур Әгъләметдинов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Полиция бүлегендә җәрәхәтләнеп хастаханәдә вафат булган. Чаллыда 39 яшьлек ир-атның үлеменә китергән сәбәпләрне ачыклыйлар. Тикшерү бүлегендә әлеге очрак буенча җинаять эше кузгатылды. Алдан фаразлау буенча 18 сентябрьдә ир-атны миенә зыян килгән килеш хастаханәгә реанимация бүлегенә китерәләр. 4 көн узгач ул вафат була. Үлемнең сәбәбе тупас предметка бәрелү һәм миенең бер өлеше сыну ди зыян күргән якны яклаучы. Белә торып, кеше сәламәтлегенә үлемгә китерерлек зыян салу маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Тикшерүчеләр әлеге очракның нечкәлекләрен өйрәнә. По данному делу возникает очень много вопросов. Әлеге очрак буенча сораулар күп, безнең кулда булган материаллар буенча гына да күп нәрсә аңлашылмый. Мисал өчен Сабуровны 17 сентябрьдә кичке 11-дә кулга алалар, реанимациягә 18 сентябрьдә көндезге 11-дә илтәләр. 10 сәгать вакыт узган. Сабуровны ни өчен кулга алганнарында ачыклыйсы бар әле. Көзөн караңгы тиз төшә, ә дәресләр саны кимеми. Укучылар тәмамлангач дуслар белән урамда да ял итәсе килә. Сентябрь аенда гына республикада балаларга карата көч куллану буенча 5 җинаять эше кузгатылды. Мәктәп укучыларына үзләрен саклар өчен нәрсә эшләргә? Белгечләр фикерен хәбәрчебез тыңлады.
Урамда таныш булмаган кеше сүз катса, ишеккә шакысалар, юлда машиналар күп булса, нишләргә? Бу хакта балаларга балык булмаганнар белән эшләүче инспекторлар сөйләде. Бу атнада балалар куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан акция башланды. Когда переходишь дорогу, надо смотреть. Если есть светофор, надо смотреть на светофор. Если нету светофора, надо идти по зебре. Нельзя разговаривать с незнакомыми людьми. Нужно их проигнорировать, либо же позвать на помощь. Незнакомые люди – это те, кого мы еще не знаем и никогда не видели. Если к тебе пристает незнакомец, надо кричать изо всех сил и попытаться бежать. Әлеге акция 2 атна дәвам итәчәк. Бу вакыт эчендә инспекторлар балалар һәм аларның әти-әниләр белән сөйләшүләр алып бара, ата-аналар җыелышында катнаша. На сегодняшний день имеются факты совершения преступления также несовершеннолетними, а также в отношении несовершеннолетних. В связи с этим наша обязанность объяснить детям, как необходимо себя вести и куда необходимо обратиться. Моннан тыш төрле рейдлар уздырыла, алкоголь кулланучы яшүсмерләрне һәм кичке 10-нан соң урамда йөрүче балаларны да ачыклыйлар. Инспекторлар имин булмаган гаиләләргә кунак кайрый. Булар барысы да балык булмаганнар катнашында булган җинаятьләр санын киметү өчен дип белгечләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Көннәр суыта бара, көзге кичләрдә ничек җылыну турында да уйларга вакыт. Мамыктан һәм юннан бәйләнгән оеклар аякларны салкыннан саклаячак. Бу һәм башка җылы әйберләрне каян алырга безнең сюжетыбызда. Җылы юрганнар, йомшак мендәрләр, сөлгеләр һәм урын-җир кирәк-яраклары. Чаллыга Иваново текстиле ярминкәсе килде. Салкын кичләрдә сарык һәм дөя йоныннан эшләнелгән юрганнар җылытачак. Бамбуктан эшләнелгән одеяллар сатып алучылар арасында аеруча популяр. Бамбуковое волокно, но рекомендуется как теплообменник. То есть летом под ним не жарко, а зимой под ним очень тепло. Мендәрләрнең төрлесе бар, шәһәрдәшләргә аккош мамыгыннан, сарык һәм дөя йоныннан эшләнгәннәрен тәкъдим итәләр. Верблюжья шерсть является единственной шерстью, которая гипоаллергенная. То есть ее также можно покупать как для взрослых, так и для детей. Иваново текстиле ярминкәсендә урын-җир кирәк-яраклары да бар. Олылар һәм балалар өчен комплектлар тәкъдим ителә. Плитлар, декоратив мендәр тышлары, метрлап сатыла торган тукымалар, барысы да сатып алучы күңеленә хуш килә. Мы уже не раз брали ивановский текстиль, одеяло, подушки. Качество очень хорошее, одеяла теплые. Так что рекомендуем брать. Носочные изделия очень хорошие. Для себя вот присмотрела ткань. Мамыктан һәм йоннан бәйләнгән оеклар аякларны салкыннан саклаячак. Алар олылар өчен дә, балалар өчен дә, төрле төсләрдә. Я думаю, в этот раз, когда мы сюда приехали, мы учли спросы любых покупателей. Пройдя к нам, вы найдете все. Иваново текстиле ярминкәсе Чаллыда тагын 2 көн эшләячәк. Җылы киемнәр һәм урын-җир кирәк-яраклары 8 октябрьгә кадәр сатуда. Сатучылар Экспо-Камы күргәзмә үзәгендә иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. 37-нче комплекста яшәүчеләр сәүдә йортына каршы. Бер ай элек биредә яңа мәктәп ачылды. Икенче көнне төзүчеләр белем бирү учреждениесе артында урнашкан территорияны койма белән тотып алган. Хәзер йөк машиналары материаллар ташый. Участокта нәрсә төзеләсе бер каяда күрсәтелмәгән. Әмма биредә яшәүчеләр тиздән яңа кибет бинасы барлыкка килгәнен белә инде. Ни өчен шәһәрдәшләр сәүдә үзәгенә каршы? Гүзәл Шихапова ачыклады. Во дворе дома у нас подземные гаражи. Вот приехала спецтехника для того, чтобы строить за нашим домом магазин. 37-дә 2 йорты ишек алдында дөрестән дә балалар мәйданы юк. Биредә аны урнаштырып та булмый. Ишек алдында ук җир асты гаражлары тора. Балаларга уйнар өчен шартлар юк. Шуңа да алар якында урнашкан ишек алларында уйный. Дети сейчас ходят на разных площадках. То есть мы даже не знаем, где у нас дети. То около одного дома, то около другого. Вокруг дома. А для нашего дома нет площадки детской. Когда мы выходим с маленькими детьми на улицу, нам приходится идти либо в один дом во двор, либо в другой дом. Это неудобно. А так мы могли бы их выпустить и из окна наблюдать, как они там гуляют. Либо детскую площадку, либо спортивную площадку. Мы уже с этим вопросом обращались, нам всегда отказывали, а для магазина сразу нашли и место, и деньги. Йортның икенче ягында дөрестән дә сәүдә үзәге булачак. Төзүче аны махсус якын тирәдә яшәүчеләр өчен ди. Проект буенча беренче катта яңа пешкән камыр ризыклары сатачаклар, икенче катта сәламәтлек клубы урнашачак. Әмма бу безгә кирәк түгел ди шәһәрдәшләр. Шуңа да койма янында җыелыш уздырдылар. Вроде как бы ему дали добро на строительство магазина. Вот. Все жильцы против.
Мы в собрании было, разговаривали с ним, чтобы эту землю придомовую куда-нибудь в другое место ему перекинули. Вот и все. Ни к чему не пришли. Әлеге участок эшмәкәргә 2012 елда аренда килешү нигезендә тапшырылган. Арендалаучы документлар рәсмиләштергән арада 4 елга якын вакыт узган. Җир законлы рәвештә бирелде ди эшмәкәр. Рөстәм Сәгъдиев безнең белән очраша алмады, әмма телефон аша аңлатма бирде. Ул сорауны тыныч юл белән хәл итү ягында. Жители напротив дома жаловались, что у них нету детской площадки, напротив гаражи. С другой стороны там и дорога, и у них нету просто территории, где детская площадка. В принципе, я на своей земле, потому что там мне еще есть возможность, я им предлагал поставить детскую площадку. Вот. Если вопросов не будет по строительству. Эшмәкәр эко-парковка эчендә җир сатып алган. Машина кую урыны клиентлар өчен генә түгел, нигездә якын тирәдә яшәүчеләр өчен ди ул. Әмма 37дә 2 һәм 37дә 12 йортында яшәүчеләр моңа каршы чыккан. Барысы да имза куйган хатны прокуратурага илткәннәр инде. Бер айдан соң җавап бирергә тиешләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Җылылык шелтәрләре оешмасы вәкилләре коммуналчылар белән очрашты. Ресурслар белән тәэмин итүче оешма бурычлар җыю буенча теләктәшләренә рәхмәт белдерде. Бурычлар күп булса да, җылылык сезонын башлаганда проблемалар булмады. Әле яз аенда гына шәһәрдәшләр җылылык өчен 285 миллион сум тиеш булса, сезон башланыр алдыннан бу сумма 130 миллион сумга калды. Бу уңышка ирешүдә идарә итүчеләрнең дә өлеше зур ди җылылык шелтәрләре җитәкчелеге. Друг компании награждается. Управляющая компания «Камстройсервис». Руководитель Сергей Гаевич Клещев. Киләчәктә бурычлылар саны тагы да кимергә мөмкин. Ресурс белән тәэмин итүче оешма алдында бурычың булса, кредит бирмәскә мөмкиннәр. Хәзер җылылык шелтәрләре оешмасы кредит бирү бюросы белән килешү төзергә ниятлим. Башка төбәкләрнең тәҗрибәсен өйрәнгәч, бу проект нәтиҗәле булыр дип ышаналар. Берут кредиты, не имея возможности в последующем за это рассчитаться. Естественно, при выборе задачи, куда потратить деньги, в первую очередь гасят кредиты, чтобы была возможность следующие кредиты брать. Сез яңалыклар тапшыруын карадыгыз, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. В октябре радуга скидок в Эссен. В этот четверг скидка 30% на консервы из рыбы в масле. В пятницу скидка 30% на детские подгузники и трусики. Подробности акции в гипермаркете Эссен. Эссен. 37 тысяч? Крылатый. Вот где сказочная выгода. Квартиры в Крылатом. Звоните. 22 октября в 19:00 в концертном зале Сары Садыковой выступает Оренбургский государственный академический русский народный хор. Телефон для справок 34 40 64. В корпорации «Центр» за цены ручаемся! А если найдете дешевле, снизим цену. Линия контроля сервиса 8 800 100 ровно 3000.